Күңел байлыгы. Язның иң матур айы май җитте. Бар дөнья гүзәллеккә төренде. Май айы салкын булса, икмәк уңа ди татар халык сынамышы. Ә май яңгырлы булса, июнь кыры килә, яки киресенчә. Майны чәчәкләр айы дип тә атарга була. Алмагачлар, чияләр, шымырт һәм башка агачлар, уаклар ап-ак чәчәккә күмелде. Менә шундый матур бер май иртәсендә аллы-гөлле чәчәкләр янына ике кош очып кундылар. Бу чәчәкләрдән бигрәк хуш ис килеп тора. Ә үзләре нинди матурлар, сокланып туймаслык, Диде берсе. Хуш ис иснәп кенә тамакны туйдырып булмый, дустым. Әйдә, ризык эзләп кайтыйк булмаса. Тукта әле, бераз сабыр ит. Май айын бер генә ел фасылы белән дә тиңләштереп булмый бит. Бу матурлык озакка бармас. Тиздән агачларда, чәчәкләрдә калмас. Күңелне ямьләндереп, байытып калыйк. Ә ничек итеп күңелне байытырга соң? Менә шушы табигатьнең гүзәллегенә карап, сокланып, уйланып, фикер йөртеп, дустым. Кызык, минем бу турыда моңарчы бер дә уйланганым юк иде. Матур кышкайлар. Агачларда чәчәкләр үсмәсә, уңышта алып булмаячак. Менә бу хуш исле матур шымырт чәчәкләреннән тиздән тәмле шымырт үсәчәк. Әйе, димәк безгә ризык булачак дигән сүз.